Азнакайның 8-нче мәктәбендә Парлы мендәрләр бәйрәме гөрләп үтте. 2 һәм 4 территориаль иҗтимагый үзидарә җитәкчеләре Гөлфия Шәрәфетдинова һәм Нурия Хаҗипова балаларга һәм өлкәннәргә татар рухындагы күңелле чара оештырдылар. 2 укучы кыз микрофон урынына тукмак тотып, кунакларга гаилә, мәхәббәт турында журналистларча сораулар бирделәр, йөрәктән килгән җаваплар яңгырады. Мендәр гаилә турында төрле мәкаль әйтемнәр, табышмаклар, шигырьләр әйтелде. Алар белән бәйле татар халкының күркәм гореф-гадәтләре турында сөйләнелде. Киленне мендәргә бастыру, килгән өлкән кунакка утырыр җиргә мендәр кую һәм башкалар. Гимназиядән килгән бер төркем кызлар сәхнә кыздырырлык татар бию белән очрашуга җан өрделәр. Мәдәни үзәктә эшләп килүче Ак калфак ансамбле Камил Галимов җитәкчелегендә моңлы татар җырларын башкардылар. Иҗтимагый үзәк белән һәр мәктәпләрдә менә булды инде, гимназиядә, хәзер чиратта бездә матурлыгы булса, мин инде сезне шушы ел белән һәм шушы чара белән тәбрик итәм. Гаиләләребез инде елда күбәеп торсыннар, балалар саны артып торсын, чөнки безнең эшебез дә шуның белән бәйле. Садикларда балалар күп булса, мәктәпләрдә дә күп була, укытучыларга да, безгә дә эш була. Инде безгә кала шушы менә өлкән буыннардан тәрбия алып, безнең шушы киләчәк буынны инде матур итеп тәрбияләргә һәм инде илнең чын патриотлары булып үссеннәр дип теләп калам. Барыгызга да сәламәтлек. Yaşaklarını iske alıp giyiş oyun yasak. Yaşaklarını